Улыбайся, всегда улыбайся. А что уже начинать? Да, все, давай. Сәлем, дуслар. Мин Харун. А бу минем дустым Макмай. Сәлем барыгызга да. Ул сезгә робототехникадан яңалыклар әзерләде. Башлыйбыз. Инелек Казанда узган WorldSkills ачылышына тукталыйк. Анда сәхнәгә София исемле роботны чыгарганнар. София, чын кеше рәвешендә, аны Гонконгта 2015 елда ясыйлар. София кеше белән әңгәмә кора ала һәм журналистларның сорауларына җавап бирә. Мин аны чын кеше дип торам. Әйе, София яшәү урыны алган беренче робот. Ул Гарәп әмирлекләре гражданины булып санала. Ә менә Кытайда ясалган робот сальто әйләнә белә. AlienGo дигән робот кыяфәте белән эткә охшаган. Эткә түгел, Америка роботы спорт минига охшаган. Тик AlienGo җиңелрәк, җитезрәк. Күптән түгел аны камилләштергәннәр. Һәм хәзер ул мәтәлчек атала. Макмай, әйдә син мәтәлчек ат әле. Харун, моның өчен махсус датчиклар һәм программа кирәк. Ярар, аларын табарбыз. WorldSkills'та робототехника белән шөгыльләнүчеләр бар. Алардан сорарбыз. Сора. Россия роботы Федор үзенең исемен үзгәртергә тели икән. Нәрсә ошамый икән аңа? Минем үз исемемне үзгәртәсе килми. Макмай, син үзгәртәсе киләме? Юк, миңа үземнең исемемдә ошый. Федорның хәзерге исеме Skybot F850. Бу турыда ул үзенең Twitterында язган. Микроблогында Федор көндәлек тормышын күрсәтә, фотолар куя. Миңа да микроблог ясарга кирәк алайса. Шунда тапшыруны куярбыз. Инстаграмда Шаян ТВ аккаунты бар бит инде. Шаян робототехниканың чыгарылышларын да табарга була. Әйе, дуслар, кирегез, карагыз, тәкъдимнәр языгыз. Ай, улыбуя. Робот.